Авызыңны да ачасы булмый мине. Минем башларымны дихәннәр итте, мен әйтәм. Әйе, миңа шунда 100 данә пешкән кысла бүләк итмиләр. Мин аңа барыбер кияүгә бармаячак. 100 данә пешкән кысла. Әшә, нәрсә алгансың? Нәрсә? Мин әйтәм, минем кебек үз-үзенә хуҗа булган хатынга ниндидер бер исерекнең паспортын язып, үземне мәңгелек кол итәргә? Юк. Нигә шунда Америка принцы булмый? Мин аңа барыбер кияүгә бармам. Ялганлыйсың. Нәрсә? Ялганлыйсың ди. Абрамхага барыбер барачаксың. Роковая любовь! Бир! Шурма! Эх, син! Зирәк кәҗә тәкәсе! Ничек инде шушындый сүзләрне минем кебек хатынга әйтәсең, ә? Каян килгән байбикә? Син аңа барыбер кияүгә чыгачаксың. Үзең дә шуны гына көтеп торасың бит, ә? Хәзер мә көт! Чыктылай! Әнә, хатыныңны үлем хәленә китереп җиткердең! Яба үзеңне катат! Анысы синең эш түгел! Нәрсә? Туры сүз йөрәгеңә хәнҗәр булып кадаламыни? Ә? Көн туды, Аллаһ хакы өчен кычкырышмагыз, талашмагыз инде. Сукранырга тотынды. Ходай биргән һәр көн саен бит ичмасам тыныч кына үләргә өйрәтмисә бит. Үләргә тавыш комачауламый. Ничекләр итеп яшәдең син моның белән, ә? Кит калдыр мине, бәйлән. Эх, син сабыр хатын, сабыр хатын, әйдә жат, жат. Кара әле, ничексең бүген күкрәвеңнең авыртуы туктадымы? Васня! Васня! Әйдә әйтте, әйдә базарга барга вакыт бит инде. Әйдә, әйдә, әйдә. Эх син, хәшәрәт. Ташла җүләркәй. Ышкын моннан. Мин сиңа тимим бит әле. Кичә кем кыйнады мине? Булса да сиңа барыбер түгелмени? Ярый, шулай да булсын ди. Ә ни өчен? Карта уйнадыңмы? Уйнадым. Менә шуның өчен. Ай, кабахәтләр! Бай күбрәк йөрсәң, бәреп тә үтерергә үзеңне. Ә син, күзле бүкән. Менә сиңа мә. Ни өчен? Чөнки кешене ике тапкыр үтереп булмый. Ни өчен булмый, аңламадым. Эй, син! Нәрсә җәелеп ятасың? Төштәне! Өйне җыештыр! Анда синең өчен булмаса. Василиса килеп керсә, күрсәтер әле кем эш икәнен. Җәһәннәм буласың, Василиса. Ана бүген барон чираты. Барон! Ә минем? Минем бит вакытларым юк. Мин Васня белән базарга барам. Җәһәннәмгә китсәң дә бер сүзем юк. Аннан йөрсем юк. Бүген синең чират. Җәнчелек бит, себермәсәң, себермәссең. Минем өчен әнә Настенька себерер. Эй син, роковая любовь, уян. Роковая любовь, уян дип. Ышкын моннан. Мин сиңа тимим бит әле. Настя! Карагыз әле моны, барон бит әле җитмәсә үзе. Настя! Минем өчен өйдәне себерерсең әле, Хәзер, җәмә. хәзер бик кирәң бар иде. Бар әле, барон! Барасы җирең бармы, бар? Сеннән башка да себерерләр. Актер! Сиңа әйтәләр икән, тыңла. Әйе. Үлмәссең әле. Урман саен мин. Һич ни аңламыйм, ә. Нигәдер булар бүген бик авыр әле. Юкка гына барон булып тумагансың. Кара әле. Без кайткан җиргә өй алып киткән булсын. Әйе. Миңа өйдән себергә ярамый. Минем организмым алкоголь белән агуланган. Врач миңа нәрсә ди? Сезнең ди организмыгыз тулаем алкоголь белән агуланган ди. Органон. Органон түгел, организм. Декабр. Сиңа сөйләдем ди, сөйләмәдем ди. Соң минем организм алкоголизм белән агуланган. Миңа бит идән себергә, тузан суларга ярамый. Микробиотик. Баядан бирле нәрсә мыгырдыйсың соң син? Сүзләр. Тагын әле трансцендентальный дигәне бар. Нәрсә соң ул? Белмим, оныттым. Белмәс, нигә мыгырдыйсың син? Болай гына кеше сөйли торган сүзләрнең барысыннан да туйдым инде мин, туган. Безнең сүзләрнең барысыннан да менә гарык булдым. Мин бит аларны ким дигәндә дә 1000 тапкырлар ишеткәнмендер инде. Сүзләр, сүзләр дия, Гамлет драмасында. Ә беләсең, мин анда кабер казучы булып уйнадым, ә? Син кайчан сәберке белән уйный башлыйсың инде, ә? Анда синең эшең булмасын. Ох, Офелия, калдырма мине догаларыңнан. Аңлаешсыз, сирәк очрый торган сүзләр яратам мин. Малай вакытта да, телеграфта хезмәт иткәндә дә бик күп китаплар укыдым. Син әле телеграфист та булдыңмы? Әйе. Күңелне җәлеп итә торган искиткеч китаплар һәм бихисап сүзләр бар. Эй, беләсеңме, мин бит бик укымышлы кеше идем. 100 тапкыр ишеттем инде. Укымышлы булгансың. Шуннан ни? Ничек шуннан? Менә мин заманында тириләүче идем. Үз мастерскоема хәтле бар иде. Төрле яуларда минем кулларым терсәккә чаклы сап-сары иделәр. Мин аларны гомердә дә юып бетерә алмам, шул кулларым белән теге дөньяга китәрмен дип уйлый идем. Менә ул куллар хәзер. Бары тик пычрак кына. Шуннан нәрсә? Бер нәрсә дә түгел. Нәрсәгә сөйләдең инде алайса монда? Болай гына. Фикер йөртү өчен генә. Нәтиҗә шул. Тыштан үзеңне нихәтле уйласаң да, тора-бара барыбер юлы үтә икән. Әйе, юлы үтә икән. Сөякләрем авырта. Бубна, 5 тиен бир әле. Миндә 2 тиен генә. Саран. Талант, талант. Менә нәрсә кирәк ул сәхнә каһарманына. Талантсыз монда бер нәрсә дә, бер ни дә юк. Әгәр дә син миңа хәзер 5 тиен акча бирсәң, ул чагында мин синең талант иясе, каһарман булуыңа гына түгел, хәтта синең крокодил икәнлегеңә дә ышанырмын. Көләч! 5 тиен бир! Шайтаным Алла! Монда сезнең ишләр бик күп була. Нәрсә сүгенәсең? Синең бит кесәңдә сукыр бер тиенең дә юк. Аны сең менә беләбез. Ала кулыңны. Китте. Андрей Дмитриевич. Нәрсә тагы? Миңа һава җитми, тын алу кыен. Ә мин нәрсә эшли алам? Тор да, ишекне ач. Хәзер. Тыным кысыла. Ярла син. Сәке өстендә утырасың. Менә башлап урыннарны алмашыйк. Аннан соң ашарсың. Болай да инде салкын тия. Миңа ишек ачуыңның кирәге юк. Андрей. Һава хатыныңа кирәк. Кемгә нәрсә кирәкме? Өтереп башым шаулый. Нигә соң бу кешеләр бер-берсенең башына тия икән? Күсәк ул туган башка гына түгел. Гәүдәнең калган өлешләренә дә бер тигез дәрәҗәдә. Ярар, базарга барып җеп сатып алырга кирәк. Нишләптер Авыр. безнең хуҗаларның тавыш тыны юк әле бүген. Әллә дөбегеше беткәннәр инде шунда. Нәрсә? Хәлең бик авырмы? Тыным кысыла. Әйдә. Урамга чыгып куям үзеңне. Һава алырсың, әйдә. Күтәрәсең син дә. Ныграк атла, әйдә, әйдә. Кысыла, һава җитми. Мин үзем дә ширле кеше бит. Организмым алкоголь белән агуланган. Йөреп кергән исәп. Бигрәкләр дә пар килгәнсез инде. Кәҗә тәкәсе белән сарык бәрәне менә. Ә син читкәрәк китеп тор. Күрмисеңмени, авырулар килә. Әйдә, әйдә, узыз, рәхим ит, рәхим ит. Шыгырдатасыңмы? Нәрсә кирәк? Шыгырдатасыңмы дип. Нәрсә сорармын дигән идем соң әле. Әй, әй, әй. Минем хатынны күрмәдеңме? Күрмәдем. Тагы сиңа 50 тиен өстәмичә булмас ахыры. Менә, менә муеныма бау сал да, буып кына ат инде мине. Бер аяң белән кабердә торасың, ә үзеңнең уеңда һаман да 50 тиеннәр. Теге чыгып басты бит теге шыгырдавы. Яратмый ул мине. Шайтаннан кала кем ярата сине? Ай! Телең тәмсез синең. Кара әле. Нәрсә? Вася өйдәме? Шакып кара. Василий! Вася! Нәрсә кирәк? Бу мин! Ач әле! Тегесе ача, моны күргәч, хатыны кача. Кайсыгыз ул? Эй, синме? Нәрсә? Әле генә нәрсә дидең син? Син миңа әйтәсеңме ул? Әйе. Юк, мин болай үз-үзем белән генә. Ой, караны туган! Авызыңны чабалап ач! Өйгә! Василий! Акча китердеңме? Сиңа сүзем бар иде. Акча китердеңме? Туктале, нинди акча? Кичә мин сиңа шаһитлар алдында 10 сумга сәгать саттым. 3 сумын бирдең, тагы 7 сум бирәсең калды. Нәрсә күзләреңне шөкер әйттең, кеше башып йөри беләсең, ә үз эшеңне белмисең, әй. Нинди сәгать турында сөйлисең син? Эх, син! Ул сәгать бит урланган. Мин урланган әйберләр белән эш итмим. Шулай дип әйтергә ничек телең әйләнә? Алай булгач, мине нигә борчыйсың? Нәрсә кирәк сиңа? Миңа берни дә кирәкми. Болай тупас сөйләшсәң, мин китәм. Бар, олак, акча китер. Ой, нинди тупас кешеләр! Ой, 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 нинди тупас кешеләр, ә? Комедия. Шәп! Мин мондыйны яратам! Әле, нишләп йөри ул монда? Төшенмисеңмени? Хатынын эзли. Вася! Нигә һаман дөмектермисең үзеңне? Хәзер шушы бер кабахәт өчен тормышымны җимерәм. Ә син акыл белән генә шит. Аннан Василисага әйләнеп җибәрерсең. Безнең хуҗабыз булырсың. Рәхмәт, сөендердең. Сез бит хуҗалыгымны гына түгел, яхшылыгым аркасында үземне дә кабак тазартып эчеп бетерәсез. Матур гына төш күреп ятканда корт шайтаны ятты бит. Төш күреп ят, төшемдә балык тотып утыра имеш. Кармакка шундый зур корбан балыгы капты. Менә андый балыклар шул төштә генә каба да инде ул. Шуннан тегене кармак белән өстерәп йөртә башладым. Үзем йөртәм, үзем җепне өзмәсә ярар дип куркам. Шуннан сөзгеч белән эләктереп алам гына дигәндә, балык түгел, Василиса булгандыр ул. Василисаны күптән каптырды бит. Шайтаным аллагыз әле, яме? Пәйгамбәр кисәкләре. Җәләккә үтәрлек сауган. Аны нигә тышта калдырдың, ә? Туңар бит. Ана Наташа үз янына кухняга алып кереп китте. Картлач куып чыгарыр әле үзен, әйме. Ана Наташа кертер әле. Вася! Нәрсә? Вася! 5 тиен бир әле! Юк, син 5 тиен! Вася! Вася, 20 тиен. Вася! Хәзер мин дә тезләмәм, Вася! Әле! Вася! Үтермә, Вася! Вася, үтермә, Вася! Ol. О! Ибратар! Китер әле. Китер әле монда. Китер монда. Рәхмәт. Караклардан да әйбәт кеше юк дөньяда. Аларга бит акча җиңел генә бирелә. Тир түгеп тапмыйлар. Нәрсә? Акча ул, туган, күпләргә җиңел генә килә дә бит. Тик менә аларның гына күбесе акча белән авыр хушлаша. Нәрсә? Тир түкмиләр дисеңме? Әйе. Ә син менә башта күңелгә рәхәтлек бирә торган эш тап. Аннан соң бәлки мин дә эшләрмен. Әйе, бәлки. Әгәр дә хезмәт кешенең күңеленә рәхәтлек китерә икән, ул чагында тормыш та ямьле. Ә инде хезмәт дигәнең ниндидер бер гадәти вазифа башкаруга гына кайтып кала икән, анысы аның тормыш түгел, коллык. Әй, Сарданапал, киттек әйдә. Әйдә, Набуходоносор, дуңгыз булганчы эчәбез. Вася! Рәхмәт, Вася. Ой, әйбәт кеше син. Бар инде, син тыныч. Әйбәт кеше Әйбәт, молодец. Хатыныңның хәле ничек? Озак тормас күрәсең. Карап, карап торам да, юкка гына болар белән маташасың син. Нәрсә эшлим соң? Берни дә эшләмә. Аннан соң ничек яшәрмен, а? Нигә башкалар яши бит әле? Ай-ай, салкын бүген. Болармы? Кешемени алар? Йолкыш сукбайлар бит алар, кешеләр имеш. Миңа аларга карау гына да оят. Менә, менә, мин эшче кеше. Балачактан бирле тиремне түгәм. Син мине моннан ычкына алмас дип беләсеңме әллә? Юк, юк. Менә хатыным үлгәч, тиремне ертып булса да мин моннан ычкыначакмын. Әйе, ычкыначакмын. Болай да инде ярты ел гомерем 6 елга сузылган кебек булды. Ярар, юкны сөйләп утырма. Монда берәү дә синнән ким түгел. Ким түгел. О, Наташка. Намуслы халыкка исәнлек, саулык телим. Намуслы идем үзе, 3 ел, яз көнне. Менә яңа фатирчы сезгә. Миңа барыбер, мин жуликларны да бер тигез күрәм. Борчаның бит аның яхшысы, яманы юк, алар бар да бер тигез. Үзләре кара, үзләре сикерә. Кая урнашыйм акыллы? Әнә тегендә барма бакай. Рәхмәт, кызым. Карт кешегә кая җылы, шундадыр аның туган иле. Мондамы? Әйе, әйе, бабакай. Инде кызык катнашалар килдең син, Наташка. Сезгә караганда күпкә кызыграк шул. Андрей, хатының бездә соңрак килеп алырсың. Ярый, алырмын. Син аның белән хәзер бераз ягымлырак булыр идең. Күп калмаган бит инде үзенә. Беләм. Беләм. Белү генә аз, аңла. Үлем коточкыч нәрсә бит ул. Ә менә мин үлемнән курыкмыйм. Шулай булмыйча, батырлык. Җебешрәк булган бит моның. Валлаһи курыкмыйм. Менә хәзер мин шушы минутта ук үләргә дә әзер. Хәзер менә пычак алыгыз да, туп-туры йөрәгемә кадагыз. Демичә үләчәкмен, җитмәсә шушындый сап куллардан китүемә сөенермен менә. Сез мондый тузга язмаган сүзләрегезне башкаларга сөйләрсез инде. Җебешрәк булган бит, әй. Андрей, хатының турында онытма. Ярар. Эх, шәп кыз, ә? Кызы ярыйсы. Карар бу. Нигә ул мине шулай читкә кага? Бер ул монда әрәм генә булып бетәчәк бит. Ай, нишлисең? Ул синең аркада әрәм булачак. Нигә? Нигә минем аркада? Кызганам мин аны. Бүре дә сарыкны кызганган дип. Арттырасың, мин аны чыннан да бик кызганам. Аңа монда яшәү кыен бит, күреп торам мин. Ашыкма, аның белән сөйләшкәнеңне Василиса күрер әле. Василиса явыз хатын, үз калҗасын болай гына бирмәс. Шайтаныма алабыз, яме пәйгамбәр кисәкләре. Ашыкма, менә күрерсең. Күрербез. Нәрсә чабасың күземне кайтып? Василиса. Василиса. Кем ул Бубнов, Василиса? туныңны алам яме. Менә кая, кая аласың? Тышка чыгып керәм. Син кем? Мосафир, узгынчы, ил гизүче. Кунып кына чыгасыңмы, әллә торып ук каласыңмы? Анысын күз күрер әле. Паспорт Бар ул. бир. Бирәм. А, мин аны сезгә өегезгә илтеп бирермен. Юлчы, мосафир имеш. Алдакчы дисәң бер хәер. Ай, ханым, бер генә дә ягымлы түгел икәнсез. Өйдә юк ул. Кем? Васька? Мин аны синнән сорадыммы соң әле? Мин бит күреп торам, бөтен җирдән күзлисең. Мин тәртипне тикшерәм, аңладыңмы? Нишләп идән хәзергә кадәр себерелмәгән? Чисталыкны сакларга дип ничә кат әйттем мин сезгә? Бүген актер чираты. Анда минем эшем юк. Әгәр дә санитарлар килеп штраф сала икән, барыгызны да очыртып чыгарачакмын моннан. Аннары ничек яшәрсез соң? Чүпнең әсәре дә булмасын. Ә син нәрсә басып торасың? Битең нишләп шешкән? Нәрсә бүкән төсле катып калдың? Әйдә себер! Натальяны күрмәдеңме? Ул монда булмадымы? Белмим, күрмәдем. Бобнов, сеңеле монда күренмәдеме? Әнә тегене кертеп чыкты. Бу өйдә идеме? Васькамы? Юк иде. Наташа исә клещ белән генә сөйләште. Ага, кем белән сөйләшкәнен синнән сорамыйлар бит. Кая карама чүп, бөтен җир пычрак. Эх, сез дуңгызлар. Бөтен җир ялт иткән булсын, ишетсен колагың. Паспортыңны китер! Ай-ай, кешеләргә явызлык мин сиңа әйтәм. Җитди хатын. Шулай да себерми ярамас. Нәрсә карап торасың? Настюха, булмаса син себереп чыгарыр идең. Хәзер көт. Хезмәтчеме әллә мин сезгә? Бүген аяктан егылганчы эчәрмен әле менә. Шундый эчәрмен. Ансы да ярый торган эш. Эх, кеше әфәнделәр, сезнең белән нәрсә булып бетәр? Ярый, булмаса үзем себереп чыгарыйм. Ә, себеркегез кая? Тышта, ишек артында. А, шулаймы? Настюха. А? Василий нишләп безгә эт кебек ташланды ул? Кемдер аның турында Васьканнан туйган. Ул аны ташлап үзенә Наташаны алмакчы була дип сөйләп йөргән. Китәм мин моннан. Нәрсә? Башка фатирга күчәм. Кая? Туйдым. Мин монда артык кеше. Син кайдан артык? Һәм гомумән, бу җирдә һәммә кеше дә артык. Кояш бер чыга, бер бата. Себеркегез шушымы? Нәкъ үзе. Тукта! Мин сине белмим шикелле. Калган кешеләрнең барысын да беләсезме? Мин үз участогымдагы барлык кешеләрне дә белергә тиеш. Ә менә мин сине белмим. Бөтен җир синең участокка сыеп бетмәгән шул. Бераз гына бераз участогының кырыенда да калган. Шуңа шулай ул абзый кеше. Нәрсә? Абрам Иванович, яңа кеше ул. Тәртипне белми. Утыр. Рәхим ит. Минем участогым әллә ни зур түгел. Әмма зуррак участокларга караганда да куркынычрак участок. Бүген кич шашка уйнарга киләсеңме? Килермен. Васька ничек анда? Шулай, элеккечә. Васька турында монда имеш-мимешләр йөри. Ишетмәдеңме? Мин бик күп сүзләр ишетәм. Василиса имеш, сизмәдеңме? Нәрсәне? Болай гына гомумән әйтүем. Ә бәлки син белә торып та ялганлыйсыңдыр. Бар кеше дә белә бит. Алдашырга ярамый, туган, ярамый. Нишләп мин алдашыйм ди? Болай гына, гомумән әйтүем инде. Кара син аны, этләр, ничек дип сөйләгән булалар бит. Хе-хей, Васька белән Василиса имеш. Ә миңа нәрсәгә? Мин бит аның абыйсы гына, атасы түгел. Нигә миннән көләргә ди? Хе-хей. Ай-яй-яй. Ай-яй, бозылды халык, бозылды. Юк нәрсәдән кызык табарга гына торалар. Ай-ла-ла-ла-ла. Ай-ла-ла-ла-ла. Бераз җылынып керә. Ла-ла-ла-ла. Сөекле гарнизон каем мине. Ярар. Булды. Әле, бу кеше тәнки миңа кияүгә чык дип бәйләнә бит бүген базарда. Тотташыгы үзенә. Акчасы бар. Үзе дә әле нык күренә. О, мин бара. Сырыкын, сырыкын. Син минем ярама кагылма. Минем баштан мондый хәлләр үтте инде. Хатын-кызга кияүгә чыгу, кыш көне бозлы суга чуму белән бер үк. Бер чумдың исә, бөтен җаныңны боз каплый. Ә? Туктале. Туктале син, бөтен ирләр дә бер түгел бит. Ә, аның каравы мин һаман да бер үк кеше. Минем сөекле ирекәем дөмеккәч, үлде. Җәһәннәмдә булгыры. Шатлыгымнан нәрсә эшләргә дә белмәдем. Бер ялгызым көне буе өйдә утырдым. Үзем утырам, үзем үземнең бәхетемә ышана алмыйм. Ирең сине бер гаепсезгә тукмаган икән инде. Полициягә мөрәҗәгать итәргә кирәк иде. Мин 8 ел Аллага мөрәҗәгать иттем. Файдасы булмады. Хәзер бит закон буенча хатын-кызны кыйнау тыела. Бары тәртип өчен генә кыйнау рөхсәт ителә. Әнә, үрмәли торгач, кайтып та җиттек. Син шушындый хәлдә бер үзең чыгып китәргә ярыймы соң? Әнә, ир хатыны нинди була ул? Бу хатын бөтенләй беткән. Ишек алдында стеналарга ябышып көчкә аягын сөйрәп бара. Үзе бер туктаусыз ыңгыраша. Аны сез ялгызын гына чыгарып җибәрәсез, ә? Ә күрмичә калдык атакай. Ә менә асравы каядыр чыгып киткән. Менә сез монда авыздырасыз. Кешене болай ташлап калдырырга ярамый бит инде. Кеше кем генә булмасын, барыбер кеше ул. Барыбер үз бәясен югалтмый. Үз колак булырга кирәк. Кинәт үлеп китә калса, булыр аннан мәшәкате. Күзәтергә кирәк. Әйе. Дөрес, Ундер әфәнде. Ундер. Мин аны да түгел түгелен дә бит. Шулаймыни? Ә кыяфәтегез каһарманнан бер дә ким түгел. Тагын сугышалар, тагын җәнҗалар. Барып карарга кирәк. Барып карарга кирәк. Миңа да бармый ярамас. Мин дә хезмәттә бит. Эх, нигә дип сугышкан кешене аералар икән, ә? Үзләре үк туктарлар иде әле. Рәхәтләнеп бер дөмбәс сәршергә ирек бирәсе иде бит үзләренә. Сугышның ни икәнен исләрендә ныграк тотарлар иде. Ул вакытта сугышлар да аз булыр иде. Абрам Иванович, әйдә син бу хакта түрәләр алдында әйтеп кара әле. Абрам, әйдә әле, әйдә әле, Василисаны ташын үтерә, әйдә әле, әйдә. Бу әйдә инде. Ай, син дә шул бир башың белән ике хатын кызны аера алмыйсың. Әйдә, әйдә. Кем, Наташа? Кемнәр анда сугышалар? Хуҗалар. Апасы белән сеңлесе. Нәрсә бүлешәләр? Болай гына. Эшләре бөтен. Тамаклары тук, майларына чыдаша алмыйлар. Исемең ничек соң синең? Анна. Карап торам да син минем әтиемә ошагансың, шундый ук мөлаем, йомшак, ягымлы. Күп изделәр, шуңа йомшардым. Бисмиллahirrahmanirrahim. Тагын бер нилә уйнап башка уйнамыйм. Әйдә. Әйдә, әйдә, өләш, өләш. Әйбәтләп булма. Юкса синең кем икәнлегеңне яхшы беләбез. Әйдә, әйдә. Шулардан башка берни дә Кара. күрмәдем мин, берни дә күрмәдем. Ташама. Эй, күбәләгем. Сагышланма син, сагышланма. Кая йөрисең инде, кара! Карарга бит әле. Йөрергә чыкмаганда. Син нигә картыңны яшермәсең? Күреп торам, мин бит күреп торам. Тамыр яшерәсеңме? Яшерәсеңме? Картасын яшерә. Ташла картаңны. Тамагым тук булган көнне хәтерләмим. Һәр сынык икмәк өчен калтырап яшәдем, гомерем буе калтыранып яшәдем. Башкалардан бер генә сынык та артыграк ашамаска тырышып газап чиктем. Бер тиенлек рәхәт күрмәдем. Ни өчен? Нинди гөнаһларым, нинди гаебем өчен? Эй, балакаем, хәлең беттемени? Зарар юк, тынычлан, зарар юк. Зарар юк. Ал, Кал әле. Валид белән чык, Валид. Вали! Вали! Тимә, тимә. Ә бездә король! О, болар, болар үтми калмаслар. Менә үләм. Үләм. Ашан әйдә, ташла картаңны. Оттырдың бит инде. Әйдә. Син кысылмасаң белмәсләр инде. Тик утыр әле. Каран Андрюшка ялгыз кына шайтаннар янына олактырма. Хәсән! Хәсән! Әйдә, суга йөри-йөри чүлмәк күзен ваткандай. Мин дә шуның кебек. Өләш әйдә тагын. Әйдә әле. Өләш, өләш әйдә. Ал әйдә. Ходаем, Сал. миңа биргән газапларыңны, Ходаем миңа дигән газапларыңны бирмә инде Ходай, Ходаем. Әйдә. Анда сиңа бер ни дә булмас. Тыныч кына ята бир. Син аз гына сабыр ит. Бөтен кеше дә түзә инде ул. Бу тормышка һәркем үзенчә түзә. Син, син нигә картаңны яшермәсең? Мин үзем күрдем. Шулай. Җибәрегез мине, башка уйнамыйм. Хәсән! Җибәрегез. Хәсән! Ә? Безнең жулик икәнен сиңа күптән билгеле. Син шулай булгач, нигә уйнадың? Нәрсә нигә уйнады? Әйе! 30 тиен утырып, 5 сумлык тавыш куптара җитмәсә кенәз бит әле. Җибәр шуны. Булды. Булды. Анысы нәрсәгә тагы? Ничек инде нәрсәгә? Шулай, нәрсәгә? Соң үзең белмисеңмени? Юк. Ә син беләсеңме? Соң. Нәрсә? Нәрсә? Әсән. Әсән. Син шуны аңла. Әгәр дә без хәрәмләшмичә, намус белән генә яшәсәк, без бит 3 көндә тора алмаячакбыз. Без бит ачтан үләчәкбез. Синең анда ни эшең бар? Гаделлек белән яшәргә кирәк. Гаделлек белән. Ярар. Ярар. Әсән әйдә чәйләп киләбез, ә? Жуликлар сез. Жуликлар. Али җәнап әфәнде, сез бүген тагын тантаналы рәвештә төпсез чанага утырдыгыз. Син үзең укыган кеше, үзең сиздерми генә картада яшерә белмисең. Нигә ул гел шулай чыга, шайтан белсен? Талант, талант, менә ни кирәк. Талантсыз монда беркем дә бер кашык. Талант талант. Синдә бер зам, синдә бер зам. Сезнеке берәү булса да берәгәйле. Әгәр дә акылыгыз булса, уйлап йөрүчеләр менә. Сез оттардыгыз, Ибрат агай. Ha? Аташ 53 тиен. 3 тиене миңа. Сиңа. Сиңа. Хәер, ул 3 тиен белән мин нишлим инде? Я! Җиңдегезме инде татаринны? Арак эчәргә барасызмы? Әйе, әйдә бабакай син дә безнең белән. Ora, исерек чакта нинди икәнсең, ә? Шуны барып күрәсең, ә? Аек чактагыдан әллә ни артык түгел. Кемнәрдән әйдә, кортлаш, әйдә. Әйдә бабакай безнең белән, әйдә, әйдә, әйдә. Кортлаш! Әйдә киттек. Кая? Куплетлар укыйм үзеңә. Куплетлар? Әйе. Нәрсә соң ул? Шигырьләр? Шигырьләр. Нәрсә соң алар миңа? Күңелле бит алар. Кай вакытта менә моңсулары да була. Тиз. Барасың инде юкмы? Әйдә, бара тор әле. Әйдә, тиз, тиз, тиз. Менә әйтик, кортлаш менә монда шигырь. Я, я, я. Баш истән чыккан бит, ә? Баш истән чыккан. Элек организмым алкоголь белән агуланганчы хәтерем яхшы иде бит минем картлаш. Ә менә хәзер бетте. Минем өчен бар да бетте. Элек бит яратып укыйлар инде бу шигырьләрне. Күк күкрәтеп алкышлыйлар иде үземә. Ә син алкышның нәрсә икәнен күз алдыңа да китерә алмыйсың бит ә ул. Ә менә ул нәкъ аракы шикелле. Менә шушылай иттереп, менә иттереп чыгып баса идем дә. Чыгып баса идем. Кая менде анда? Төш өстәлдән. Җыештыра белмиләр, пычраталар. Төш диләр сиңа. Хәтерләмим. Бер генә сүзен дә хәтерләмим. Ә бит иң яратып укый торган шигырем иде бит. Яман бит бу картлач, яман. Шулай инде, яраткан әйбереңдә онытырлык булгач, аның нәрсәсе әйбәт булсын инде. Бөтен җаныңда шул яраткан әйбердә була бит. Җанымны сатып эчеп бетердем бит мин, картлач. Ә син дәвала. Эчүдән дәвалыйлар бит хәзер. Эчкечеләр өчен махсус бушлай дәвалану йорты төзегәннәр. Кайда ул? Бер шәһәрдә, теге нидә. Ярар, мин сиңа аны әйтермен. Син әзергә, хәзер әзерләнә тор. Эчмә. Соңыннан дәваланырсың һәм яңадан яши башларсың. Хе-хе, яңадан туу, әйбәт нәрсә ул, туган. Озакка сузма, тиз тор. Яңадан? Яңадан. Яңа баштан. Соң, әлбәттә инде яңадан. Миннән була бит ул, әйме? Эй, ә нәрсә? Кеше, әгәр дә теләсә, барсын да булдыра ул. Сәер кеше син, картлач. Яңадан. Бабай. Ау, балам. Сөйләш әле минем белән. Сөйләш әле, Авыр сөйләш бит миңа, кыен. Тукта, тукта, балам, тукта. Хәзер, хәзер. Кыен. Зарар юк. Зарар алыннан шулай була инде ул. Авыр. Син өметеңне өзмә. Менә үлгәчтен тынычлыкта калырсың. Бер кайгың да булмас. Куркырга да туры килмәс үзеңә. Үлем тынычландыра ул. Үлгәч ял итәрсең диләр бит. Хак сүз ул. Чөнки бу дөньяда кая инде ял итәрлек урын. Анда, анда бабай ничек булыр микән? Анда да газаплар булыр микән? Анда сиңа берни дә булмас. Тыныч кына ята бир. Аллаһы Тәгалә каршына китерерләр үзеңне. Әйтерләр, менә колың Анна килде. Эй, син! Эй, син! Анда ни әйтәселәрен каян беләсең? Күрәсең беләм, Ундыр әфәнде. Җитте! Мин сиңа ундыр түгел. Ундыр күзле. Менә Аллаһы Тәгалә ягымлы итеп карар да әйтер. О, бу Аннаны мин беләм бит. Сез аны җәннәткә илтегез дияр. Чөнки ул бу тормышта бер рәхәт тә күрмәде, бик авырлык белән яшәде, арыды. Сез аны тынычлап ял иттерегез дияр. Шулай гына була күрсен иде, тынычлык булса иде. Башка берни дә сизмәсәң иде, бабакай. Башка берни дә булмас. Син тынычлап үзеңне мәшәкатьләмичә генә үл. Менә ул үлем бит ул сабый балага ана кебек. Бабай, Ау. ә бәлки, бәлки мин әле терелермен. Ә нигә? Яңадан газап чигәр өченме? Соң, аз гына булса да тагы бераз яшисе иде бит. Анда газап чигәсе булмагач, мондагы михнәткә түзәргә дә мөмкин. Анда сиңа берни дә булмас. Бары тик... Дөрес. Ә бәлки дөрес тә түгелдер. Ходаем, Ходай. Ә, тәти егет. Кем анда кычкыра? Мин шуннан нәрсә? Кеше акырырга тиеш түгел. Үзен культурный тотарга тиеш. Күсек. Җитмәсә үзе абый кеше бит әле. Кычкырма. Монда Анна җан биреп ята. Ирене көлтесенә керде инде. Комачаулама. Сине мин бабай сүздә юк, хөрмәт итәм. Шәп кеше син туган. Шәп ялганлыйсың. Әкиятеңне оста сатасың. Әллә Зарар юк, рәхәтләнеп алда. Юкса болай да күңелне юатырлык дөреслек аз бу дөньяда. Әллә чынлап та үләме? Шаярмый шикелле. Йөткерүдән туктый икән алайса. Абрам Иванович, менә икесен алам. Болары миңа плен. Сез җиңелдегез. Ярар, мә, сөйләшкәнчә. Абрам! Мин сиңа Абрам түгел. Абрашка! Наташа чирләп торамы? Анысы синең эш түгел. Юк, син шуны әйт. Василисаны каты кыйнадымы? Анысы да синең эш түгел. Бу гаилә эше. Син кемсең әле монда? Кем генә булсам да, әгәр теләсәм, сез Наташаны моннан соң беркайчан да күрә алмассыз. Нәрсә дидең син? Минем туганымның кызы турында? Ах син, карак! Карагын карак! Ләкин синең тарафтан әлегә тотылмаган. Тиздән каптырам мин сине. Каптырам тиздән. Ә ул чагында мин сезне бөтен өй-ягызның астын өскә китереп туздырып бетерәчәкмен. Нәрсә син мине тикшерүче алдында тән яшереп тора дип беләсеңме? Бүредән син беркайчан да иман көтмә. Миннән сине караклыкка кем өйрәтте? Урыннарын кем күрсәтте дип сорарлар. Ә мин әйтермен, Мишка Костылев белән аның хатынын диярмен. Урлаган нәрсәләреңне кемгә тапшырдың диярләр. Ә мин әйтермен, Мишка Костылев белән аның хатынына диярмен. Сафсата! Сиңа кем ышансын ди? Ышанырлар. Дөресе шул булгач, ышанмый хәлләре юк. Күрерсең, синең өскә дә пычрак атармын. Мин сез шайтаннарның барыгызның да башына җитәрмен. Көчек, мин сиңа нинди начарлык эшләдем? Ә нинди яхшылык эшләгәнең бар? Шулай. Нәрсә каркылдыйсың анда? Бу гаилә эше бу. Син кемсең әле монда? Кой, кысылма, синең белән миңа чокыр казымыйлар. Мин бер сүз дә әйтмим бит. Әгәр дә берәү икенче берәүгә яхшылык кылмаган икән, ул бик начар эшләгән димәкчеем шул гына. Менә шул-шул. Без монда бер-беребезне бик яхшы беләбез. Ә син кысылма, каркылдама. Тиздән каптырам мин сине. Каптырам мин сине. Кавалерның ачуы чыкты. Тагын Василиса әле кергә җигерде. Эх, егетләр, карап-карап торам да, эшләрегез бик буталчык күренә. Соңгы вакытта кирәгеннән артык кыюлана башладың әле син, Васька. Караны. Кыюлык бит ул урманга гөмбә җыярга барганда гына яхшы, ә монда исә аның бөтенләй кирәге юк. Алар синең муеныңны бик тиз борып ыргытырлар. Чыннан да, яхшы чакта сиңа моннан югалып торырга кирәк. Бер башлагач әйтә бетер инде аны. Кая? Себергә кит. Юк инде. Себергә мин үземне казна хисабына җибәргәннәрен көтәрмен. Минем юлым билгеле, атамның бар гомер төрмәләрдә үтте. Һәм ул анда миңа да алдан ук урын әзерләп калдырды. Мине бит бәләкәй чактан бирле үк карак, карак малае дип йөртәләр иде. Себер әйбәт як ул. Картлач, син нигә дип һаман да әкият сатасың ул? Ә? Нәрсә, саңгырауландыңмы әллә? Нигә ялганлыйсың дип? Кайчан ялганладым әле мин сине? Гел шыттырасың. Сиңа анда да әйбәт, монда да яхшы. Ялганлыйсың бит, нәрсәгә кирәк ул сиңа? Ә син ышан. Ышан да үзең барып кара. Соңыннан рәхмәт әйтерсең әле миңа. Нигә монда ыштан туздырасың? Аннан соң уйлап кара әле. Нәрсәгә кирәк ул сиңа дөреслек? Бәлки ул дөреслек синең өчен балта түтәсе генәдер. Ә миңа барыбер. Балта түтәсе икән, балта түтәсе. Кызык кеше син. Нигә үзеңне үзең харап итәргә? Баядан бирле икәүләп нәрсә лыгырдыйсыз сез, ә? Һич төшенмим. Васька, нинди дөреслек кирәк соң сиңа, ә? Һәм нәрсәгә кирәк ул сиңа, ә? Үзең турындагы дөреслекне син үзең дә бик яхшы беләсең, һәм аны башкалар да беләләр. Тукта әле син, каркылдама, яме. Сөйләнәсең. Ул миңа башта шуны әйтсен. Карале, картлач. Алла, бармы ул? Я әйт, бармы? Ышансаң бар, ышанмасаң юк. Нәрсәгә ышанасың, шул бар. Ярар, мин трактирга барып чәй эчеп киләм. Минем белән барасызмы? Сезгә әйтәм. Нәрсә карап торасың? Болай гына. Ярар. Тукта, димәк син. Алайса мин үзем генә барам. Болай булгач. Настасья өйдәме? Юк. Килдеңме ни? Җаны бармы әле? Комачаулама. Ә син нәрсә монда казык сыман тырпаеп торасың? Соң кирәк икән, мин китә дә алам. Кит! Василий, минем синдә йомышым бар иде. Вася, кил монда. Бармыйм. Теләмим. Ни булды сиңа? Нигә шулай ярсыйсың? Саруым кайный. Туйдым бу матавыктан. Мин дә туйдырдыммы? Син дә. Йә, сөйлә. Нәрсә дип әйтим? Күңелсезгә көчләп күлмәк кидереп булмый диләр. Шулай ук хәер сорашып йөрергә дә җыенмыйм, ул минем характерымда түгел. Турысын әйтүең өчен рәхмәт. Ничек турысын? Туйдырдың дидең бит. Нәрсә? Дөрес түгелме әллә? Нәрсә карыйсың? Танымыйсыңмы әллә? Чибәр син, Васька. Ләкин шулай да сиңа күңелем ятмады. Үзем синең белән яшәсәм дә, мин сине беркайчан да ошатмадым. Алай, я-я. Безнең сөйләшерлек сүзебез юк. Сүзебез юк. Кит син миннән. Күзең башка берәүгә төштемени? Менә анысы сиңа кагылмый. Күзем башка берәүгә төшсә дә, сине яучы итеп чакырмам. Кызганыч. Ә бәлки мин сиңа берәүне яучылый да алган булыр идем? Кемне? Анысын син үзең дә бик яхшы беләсең. Нигә инде белмәмешкә салынырга? Василий, яшермим, син мине рәнҗеттең. Бер гаепсезгә камчы белән суккандай иттең. Яратам дип йөрдең, йөрдең дә һич уйламаганда. Бер дә уйламаганда түгел. Мин инде күптән. Җаның юк синең, ә бит аның хатын-кызның җаны булырга тиеш. Без бит Ерткыч җанварлар, безне нәрсәгә булса да өйрәтергә кирәк. Ә менә син мине нәрсәгә булса да өйрәттеңме соң? Тукта инде син, кызма. Булган беткән. Кеше үзенә үзе хуҗа түгел, мин аны беләм. Мәхәббәтең сүрелгән икән инде, ярый. Шулай язган булгач, нишләмәк кирәк? Бик әйбәт. Менә тыныч кына, гауга чыгармыйча гына аерылыштык та куйдык. Шуның белән вәссәлам! Юк, тукта! Менә нәрсә. Синең белән бергә булган чакта, син мине иремнән, абыемнан, гомумән бу тормыштан азат итеп, син миңа бу сазлыктан чыгарга ярдәм итәрсең дип көткән идем. Бәлки шуңадыр, мин синең үзеңне түгел, ә бәлки әнә синдәге шул өметемне, хыялымны сөйгәнмендер. Аңлыйсыңмы, Вася? Тартып чыгарсың дип көттем. Тартып чыгарырга? Син кадак, мин келәшчә түгел. Минем уйлавымча, син акыллы хатын буларак, ә син акыллы җитез хатын бит. Вася! Әйдә бер-беребезгә ярдәм итик. Ничек итеп? Сиңа минем сеңлем ошый бит, мин беләм. Шуңа күрә ерткыч асча кыйныйсың да инде син аны. Кара аны, Васька, аңа бүтән орынасы булма. Тукта инде син, кызма. Барысын да яхшылап уйлап, эшне тыныч кына да хәл итәргә була бит. Телисең икән, өйлән сеңлемә. Мин аңа өстәп бер 300 сумлап акча да бирермен үзеңә. Күбрәк җыя алсам, күбрәк тә бирермен. Тукта әле, нәрсәгә, ни өчен? Тик син мине иремнән азат ит. Муенымдагы ул элмәкне алып ташла. Менә эш нәрсәдә икән. Искиткеч оста уйлап чыгаргансың син моны. Димәк, иреңне кабергә, сөяркәңне каторгага, ә үзең... Вася, нинди каторга турында сөйлисең? Соң син үзең эшләмә, әнә иптәшләреңә куш. Үзең алынган очракта да куркыныч юк. Кем эшләгәнен шайтан белсен инде аны. Уйлап кына кара. Наталья бит синеке булачак. Акчаң булгач кайда булса китәрсең. Мине дә мәңгегә коткарырсың. Аннан сеңелкәш тә янымда булмаячак. Ә бу исә аның үзе өчен хәерлерәк. Чөнки синең аркадан карата булган карашым үзгәрде хәзер. Күземә чалынды исә шунда ук җен ачуларым чыга. Кыерсыта, үтергәнче кыйный башлыйм үзен. Шундый эләгә мескенгә. Аны кызганып хәтта үзем җылыйм. Үзем җылыйм. Ә үзем тыя алмый кыйныйм. Һәм киләчәктә дә, киләчәктә дә туктамаячакмын. Ерткыч! Син бит кансызлыгың белән мактанасың. Мактанмыйм мин. Дөресен әйтәм. Уйла, Вася. Син минем ирем аркасында ике тапкыр төрмәгә эләктең бит. Шул комсыз аркасында бит. Ул миңа кандала кебек кадалган. Менә 4 елдан бирле инде канымны суыра. Нинди ир булсын инде ул миңа? Наташканы да читкә кага. Кыерсыта, хәерче кызы ди. Ирем һәммәбез өчен дә агу. Агуны бик оста корасың. Вася, мин барысын да бик аңлаешлы итеп ачып салдым. Мин ни теләгәнне бар ахмак кына аңламаска мөмкин. Ярый бар, кит. Уйла! Син нәрсә? Минем арттанмы? Сез үзегез генә бугай. Сез нәрсәдер сөйләшә идегез түгелме соң? Васька! Хәшәрәт! Хәерче! Үләт! Кичер, Ходаем. Василиса, син мине кабат гөнаһка батырдың. Мин сине җир бетереп эзләп йөрим. Йокларга! Бу мин. Син. Үзем. Нигә анда качтың? Ә кая барырга син миңа? Син бит өйалдына чыккан идең түгелме? Анда миңа карт кешегә суыграк шул, туганкай. Караны, картлач. Син барысын да ишетеп тордыңмы? Ишетмәскә, чукрак мәллә мин сиңа? Кара әле. Егет, сүземә колак сал әле. Син бу Василисаны якын җибәрәсе булма. Ул үз ирен синнән башка да җәһәннәмгә олактырыр. Сиңа караганда әйбәтрәк тә иттереп эшләр. Син аның янына барма. Ана шайтанны тыңлама. Аңламыйм. Сиңа рәхмәт әйтергә, мәллә шулай ук син дә мине. Аның нәрсәсен аңларга инде? Кеше җаны куркынча яши инде. Бүген ул яхшы, иртәгә начар. Картлач, син нигә дип һаман да әкият сатасың ул? Нигә дип һаман да син әкият сатасың? Тәле. Аны нәрсәдер бик гырлады. Я Раббым. Яңа гына җан биргән колың Аннаның рухын мәрхәмәтең белән кабул итеп алсаңчы. Үлгәнме? Котылды. Кире куясың әле. Я булсын, трактирдан. Аны чакырырга кирәк. Мәетләрне яратмыйм мин. Мәетнең нәрсәсен яратасың инде? Тереләрне яратырга кирәк. Тукта, мин дә синең белән. Куркасыңмыни? Яратмыйм дидем. Әйдә. Тереләрне яратырга кирәк. Кортлар! Кортлар! Син кайда? Исемә төште бит, кортлар! Кортлар! Исемә төште бит. Менә шушылай. Менә шушылай сәхнәгә чыгып баса идем дә. Чыгып баса идем дә. Әфәнделәр, әгәр дә дөнья изге хакыйкатькә юл таба алмый аптырый икән, ул чагында мәңгелек рәхмәт яусын кешелекне гырылдаткан ахмакларга. Карачкы, нәкъ булган төшәйде. Китәм мин. Китәм. Җибәр әле, кая китмәкче буласың? Бер шәһәрне эзләргә. Шул шәһәрне табам да, дәваланам да. Король әйтмешли мин төзәлү юлында. Наташ, ә син беләсеңме? Минем сәхнәдәге исемем Заволжский бит. Аны монда беркем дә белми. Беркем дә. Монда минем исемем юк. Эт булып этләрең дә исемнәре була бит. Исемен югалткан кешенең йөрәге ничек җанганын аңлыйсыңмы син, Наташ? Кара күгәрченкәем, үлгән бит. Булмас ла. Валла хыянәт бар, кара инде. Нәрсәне алыр дисең? Нәрсәне карарга? Анна үлгән бит. Йөткерүдән туктаган икән алайса. Һич йокларга тынгылык юк ие. Бар. Клишка әйтергә кирәк. Бар, бар, чакырып кайт, ул аның хатыны. Карасын. Мә. Барам. Әйтәм. Исемем югалттым. Исемем югалттым. Менә мин дә кайчан да булса нәкъ шулай караңгы подвалда бер үзем каңгырап. Нәрсә мыгырдыйсың алда? А? Болай гына, үз-үзем белән. Васьканы көтәсеңме? Караны, Васька синең башыңа җитәчәк. Кем җитсә дә барыбер түгелмени? Ичмасам ул җитсен. Ярар, ансы синең эш. Менә, аның үлүе яхшы да бит. Ләкин барыбер кызганыч. И Ходаем, ни өчен яшәде инде бу кеше? Аның нәрсәсе кызганыч? Барысы да шулай туа, яши, үлә, аның нәрсәсе кызганыч. Ишеттек инде, ишеттек. Үлгән икән, урыны оҗмахта булсын. Аны тегендә өйалдына чыгарырга кирәк. Минем анда ни эшем бар, аның бит ире бар. Мәетне монда тотарга ярамый. Монда бит тере кешеләрнең йоклыйсы бар. Ярамый. И Ходаем, кызганыр идегез ичмасам. Һич югы бер җылы сүз әйтер идегез. Эх, сез! Күңелеңә авыр алма, акыллым. Кая инде ул үлеләрне кызгану. Тереләрне кызгана алмыйбыз әле менә. Үз-үзебезне дә кызганмыйбыз. Кая инде ул. Аннан тагын шул. Үлем сүздән курыкмый, чир сүздән курка, ә үлем юк. Полиция чакырырга кирәк. Менә монысы дөрес. Кылыч, хәбәр иттеңме әле? Юк. Җирләргә кирәк аны. Ә минем кесәмдә нибары 40 тиен генә акча. Бурычка алып тор. Булмаса үзебез җыеп бирербез. Кем 5 тиен, кем күпме булдыра ала инде. Ләкин полициягә хәзер үк хәбәр итәргә кирәк. Юкса хатыныңны син үтергәнсең, фәлән төгән дия башларлар. Менә ул хәзер минем төшләремә керә башлар. Минем төшләремә һәрвакыт мәетләр керә. Инде өйгә кайтырга да куркыныч, өйалды караңгы. Бабакай, мине өйгә генә озатып куйчы. Тереләрдән курык син, бала. Тереләрдән. Үлеләрдән нәрсә куркасың инде? Әсән! Әсән! Тиздән яз җитә, дускай. Безгә яшәргә җылы булачак. Хәзер инде авылларда ир-атлар сука, тырма ише нәрсәләрне караштыргалап куялар, ә без менә монда. Әсән дим. Әсән дим. Йокыга да китеп өлгергән, ләгънәт төшкән Ходай бәндәсе. Синең шайтан. Татарлар йокларга ярата ул. Бар, ят, кермә. Сураеп. Ә миңа нишләргә соң? Ят та йокла. Менә шул. Ә ул? Юлга Бернинди кешеләр дә юк, бер нәрсә дә юк. Хуҗа кайда? Хәзер хуҗа янына барам. Йокларга тынгылык бирүче булмагач, ни пычагыма акча түләп торам мин аларга. Мәетләр, исерекләр! Эй! Сез! Җитте сезгә! Ахышмагыз! Ятыгыз! Төнлә белән йокларга кирәк. Ой, я. Бер чага. Күзә. Мәет. Мәет? Мәет. Мәетләр ишетмиләр алар. Мәетләр сизмиләр. Кычкырайда, түкер. Мәетләр ишетмиләр алар. Поймитесь волнения страсти, поймись безнадежное сердце, я плачу, я стражду, душа утомилась в разлуке. Сөйләшкәнчә, ул бакчага, беседка янына килде. Ә мин, мин исә шүрләүемнән һәм хәсрәтләнүемнән дер калтырап, аны күптән көтеп утыра идем. Ул да минем кебек дерелди, йөзе акбур төсле, ап-ак булган. Ә кулында револьвер та. Кара син аны, студентларны өметсез халык итергәннәр иде. Дөрес әйтәләр күрәсең, ә? Һәм шунда ул нигәдер шомлы тавыш белән кадерле мәхәббәтем минем диде. Ага, кадерле. Тукта инде, тукта инде. Ошамаса кит моннан. Кешегә ялганларга комачаулама, ә? Шуннан нәрсә? Лыгырдап торма монда. Лыгырдап торма монда, утыр. Шуннан нәрсә, шуннан? Әйдә. Сокланып, карап туя алмаслык мәхәббәтем минем диде. Синең белән ди кавышуга ата-анам каршы килә. Сиңа булган гыйшкым өчен алар мине мәңгелек каһәргә дучар итәбез дип куркыталар ди. Шунлыктан мин үз-үземә кул салырга мәҗбүрмен ди. Ә револьвер шундый зур, 10 пуля белән корылган. Бәхил бул, йөрәгемнең өзелеп сөйгән яры. Мин ныклы карарга килдем. Һәм ул ниятемне мин барыбер тормышка ашырачакмын ди. Чөнки синсез миңа яшәү юк ди. Һәм шунда мин аңа, шунда мин аңа җавап иттем. Бердән-бер мәхәббәтем минем, Рауль! Кем ничек дисең, каравыл? Наська! Наська! Ә теге юлы Гастон иде бит, Гастон иде! Гастон иде теге юлы! Дәшмәгез! Дәшмәгез! Урам этләре! Сез, сез чын мәхәббәтнең нәрсә икәнен беләсезмени соң? Урам этләре! Ә менә миндә булды ул чын мәхәббәт. Барон! Син кабахат! Кабахат! Үзеңә укымышлы кеше идем. Урын өстендә кофе, кофе эчәрдем. Әй, сез! Туктагыз! Аз гына хөрмәт итегез. Әйдә. Хикмәт бит нәрсә сөйләүдә түгел, ни өчен сөйләүдә. Менә эш нәрсәдә. Әйдә, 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 ала карга, каурыйларыңны буявыңа дәвам ит, лыгырда. Тыңлама син аларны. Әйе. Аларга нәрсә? Алар бит көнләшүләреннән шулай кыланалар. Үзләренең сөйләрлек бер нәрсәләре дә юк бит аларның. Башка сөйлисем килми. Ышанмагач, көлгәч, сөйләмим. Сөйлә, акыллым, сөйлә. Тыңлыйбыз. Сөйлә. Бабакай, Ау. менә шунда мин аңа җавап итеп, тормыштагы бердән-бер юанычым минем диде. Мин дә синнән башка якты дөнья йөзләрендә яши алмыйм. Һәм мин дә сине шашып сөям. Һәм җаным тәнемнән аерылганчы сөячәкмен. Тик зинһар, берүк яшь гомереңне харап итә күрмә. Ул бит синең газиз ата-анаң өчен кирәк. Син бит аларның тормыштагы бердән-бер юанычы. Ташла мине! Әгәр дә сиңа булган сагышымнан саргаеп үләм икән, бу минем өчен мең өлеш артыграк булыр. Чөнки мин ялгыз кеше. Шулай булгач, әйдә, мин үлим. Барыбер бу дөньяда мин бернигә дә кирәксез кеше. Барыбер миңа монда берни дә юк. Миңа монда берни дә юк. Эй, Таш кырса. Ай, үлем! Ай, үлем! Бабакай, син аның сүзләренә ышандыңмы? Болар бит әнә теге Рукавая любовь китабыннан алынган сүзләр. Болар бит юк нәрсә, ташла син аны, ташла. Ә сиңа шуннан нәрсә? Син Ходайның каһәренә дучар булгансың икән инде. Дәшмә инде ичмасам. Бәхетсез җан. Буш куык. Җаның, җаның кая синең? Әйдә, әйдә китик моннан, китик. Аларның сүзе түгел, синеке дөрес. Әгәр дә син чын мәхәббәт барлыгына ышангансың икән, ул чыннан да булган, булган. Ә бу үзең белән яшәүчегә ачуың килмәсен. Ул көнләшүеннән генә шулай сөйләнә торгандыр. Аның үзенең дөньяда бер генә дә чын нәрсәсе булмагандыр, бөтенләй булмагандыр. Бабакай, боларның барысы да булды. Шулай булды, булды. Булды, булды. Студент иде ул. Француз. Гастоша дип йөртәләр иде. Кара сакаллы иде. Лаковый итекләр киеп йөри. Бабакай, мин аны шундый ярата идем. Мин аны шундый ярата идем. Француз дисеңме? Әйе, ул мине шундый ярата иде. Ялганлаган булсам, яшен сугып үтерсен. Лаковый итек дип кия иде дисеңме? Лаковый итекләр Ул кия. яраткандыр. Ул мине бик ярата. Яраткандыр, Мин аны бик яраткандыр. ярата идем. Лаковый итекләр киеп йөри. Француз иде ул, француз. Күңел әйбәт булса да, күңел әйбәт булса да, бигрәк ахмак инде бу хатын. Чыдар хәл юк. Әйе. Нигә бу кеше дигәнең шул кадәр ялганнарга ярата икән? Үзен прокурор алдында басып торган кебек хис итеп ялганлый. Аллаһы менә. Димәк, ялган чынбарлыктан татлырак күрәсең. Мин дә шулай. Юк, юк, нәрсә син дә шулай сөйләп бетер? Уйлап чыгарырга яратам. Уйлап чыгарам да аннан көтәм. Нәрсәне көтәсең? Болай гына. Менә дим, иртәгә нинди дә булса берәр кеше килеп чыгар дип көтәм. Я булмаса берәр гадәттән тыш вакыйга килеп туар дип көтәм. Озак вакытлардан бирле шулай көтәм инде. Әле һаман да булса көтәм. Ә болай дөресен генә әйткәндә нәрсә көтәргә мөмкин инде? Көтәрлек берни дә юк. Менә мин! Менә мин! Менә мин! Мин дә синең кебек кайчандыр, нәрсәдер өметләнеп көтә идем, хәзер юк. Үтте дә китте, юк ул. Ә кайвакыт минем башыма әгәр иртәгә үлеп китсәм дигән уйлар килә. Андый уйлардан миңа шундук күңелсез була башлый. Дөрес, җәй көне үлем турында уйлавы яхшырак анысы. Чөнки җәй көне яшен күп була. Димәк, һәр вакыт яшен сугып үтерү мөмкинлеге бар. Сиңа яшәве җиңелдән түгел инде ул. Син апаның холкы шайтаннан бер дә ким түгел, әйеме? Кемгә яшәве җиңел соң ул? Барысына да авыр бит. Мин бит күреп торам. Барысына да дисеңме? Барысына да түгел. Барысына да булса, күңелдә бу кадәрләрнемәс иде. Әй, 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 сиңа нәрсә булды? Кара син аны шайтан сынады. Ничек итеп үкерә? Миңа, миңа, миңа Настя белән дуслашырга кирәк. Бар, бар. Юкса ул миңа ишәндә бер тиен дә акча бирмәс. Ә менә мин ялганны белмим. Һәм нәрсәгә кирәк ул? Дөреслекне аны ничек бар, шулай ярып салырга кирәк. Нигә яшереп азапланырга ди? Дөреслек? Нинди дөреслек? Кайда ул? Менә, менә ул дөреслек. Дөреслек имеш. Торырга урын юк, тончыгырга кирәк. Менә ул дөреслек, шайтан алгыры. Нәрсәгә? Нәрсәгә? Нәрсәгә ул миңа дөреслек? Кайда ул? Кайда? Минем ни гаебем бар? Нәрсәгә ул миңа дөреслек? Торырга ирек бирсен миңа. Дөньяда торырга ирек калмады. Шайтан алгыры, менә ул сезнең дөреслегегез. Нәрсәгә ул миңа дөреслек? Ай-ай. Кеше ничек пошаманга төшкән. Кая чыгып йөгерде ул? Акылдан шашкан диярсең. Менә ичмасам, ярды да салды. Нәкъ театрдагы шикелле итеп уйнады. Аның белән соңгы вакытта мондый хәлләр бик еш була. Әле һаман бу тормышка ияләшеп җитә алмый. Намуслы компаниягә иминлек телим. Нәрсә? Хәйләкәр карт Лука. Һаман да күргән белгәннәрең белән уртаклашып торасыңмы? Монда берәүнең ничек кычкырганын күрсәң иде син. Клешне әйтәсеңме? Әйе. Нәрсә булган аңа? Утка пешкән кеше төсле чаба. Һәрвакыт шулай. Җаныңа тисәң чабарсың. Яратмыйм мин аны. Кирәгеннән артык усал һәм горур кеше ул. Мин эшче кеше! Башкаларыннан түне түбән янәсе. Ошый икән эшлә! Нигә аны монда мактанып торырга ди? Әгәр дә кешегә аның эшенә карап бәя бирә башласаң, бу дөньяда ат кешегә караганда күпкә өстен булыр иде. Чөнки ул үзе йөк тарта, ә үзе бер сүз дә эндәшми. Наташка! Синекеләр өйдәме? Зиратка киттеләр. Соңыннан чиркәүгә дә сугылып чыкмакчылар иде. Шулайдыр шул. Әйтәм, бик иркенләп утырасың. Сирәк була торган хәл бу. Бобнов! Менә син дөреслек дисең. Дөреслек ул кешенең кәефенә гел генә килешеп бетми шул. Җанны да гел дөреслек белән генә дәвалап булмый. Менә мондыйрак бер вакыйга булган иде. Дөньяда дөреслек иленең барлыгына ышанган бер кеше бар иде. Нәрсәгә ышанган дисең? Дөреслек иленең барлыгына. Аныңча ул илдә бөтен кеше дә бер-берсен хөрмәт итеп, бер-берсенә булышып яшиләр. Кыскасы, анда барысы да алда гел имеш. Бик ярлы кеше иде ул. Бик авырлык белән генә яшәде. Тормыш авырлыгына чыдый алмыйча, үләр дәрәҗәгә җиткәндә дә кәефен төшермәде. Киресенчә, елмаеп, зарар юк, түзәрмен. Менә аз гына сабыр итәм дә, сезнең бу илегезне ташлап, дөреслек иленә китәм ди торган иде. Аның бөтен шатлыгы шул ил иде. Киттеме соң? Кая? Ул үзе Себердә яши. Көннәрнең бер көнне Себергә бер сөргенгә галимне китерделәр. Бик зур галим иде ул. Аның язган китаплары, планнары ифрат дәрәҗәдә күп иде. Бер көнне бу кеше галимгә, сез миңа рәхим итеп, дөреслек иленең кайдалыгын һәм аңа ничек барасын күрсәтегез әле дигән. Галим китапларын, планнарын төзеп салган да, караган-караган да, монда бөтен илләрдә бар. Ләкин дөреслек иле дигән ил күренми дигән. Күренми дигән, ә? Туктале син! Я бабакай. Ә теге кеше яхшылабрак кара. Булырга тиеш. Ничек инде ул? Дөреслек иле дә булмагач, күрсәтмәгәч, бу синең кәгазьләрең нимә канчасың ди икән. Галимнең дә ачуы чыккан. Минем планнарым иң дөрес планнар. Синең ул дөреслек иле дигән илең дөньяда бөтенләй юк ди икән. Ә теге кеше, ничек инде ул алай? Мин гомерем буе газаплана-газаплана дөреслек иле бар дип михнәт чигеп яшәдем дә, хәзер синең кәгазең буенча юк булып чыгамы? Бу бит кычкыртып талау. Син галим түгел икән, ә адәм актыгы икән дигән дә тегенең яңак тегенә берне тондырган. Аннан тагын берне өстәгән. Һәм өенә кайткан да асылынган. Шайтан алгыр, ә? Күңелсез вакыйга. Алдануына түзә алмаган. Дөреслек иле, имеш. Барысы да әкият. Ярый, балалар. Муллыкта яшәргә насыйп итсен үзегезгә. Озакламый мин моннан китәм. Инде кая сәфәр? Хохоллар иленә. Кая? Хохоллар янына. Анда ниндидер бер яңа дин керткән дип ишеттем. Барып карарга кирәк. Адәм баласы һаман нидер көтә, һаман яхшыракка өметләнә. Ничек уйлыйсың, картлач? Таба алырлармы соң? Кешеләрме? Алар табар. Кем эзли, шул таба. Эзләгән кеше тапмый калмый ул. Берәр нәрсә тапсыннар иде инде. Берәр яхшырак нәрсә уйлап чыгарсыннар иде. Уйлап чыгарырлар. Тик аларны хөрмәт итәргә генә кирәк. Мин ничек хөрмәт итим инде? Минем үземә ярдәм кирәк ул. Менә мин кабат. Яңадан синең белән шул хакта сөйләшмәкче булам, Наташа. Менә аның алдында әйтәм, ул барысын да белә. Әйдә минем белән. Кая? Төрмәдән төрмәгәме? Мин сиңа әйттем. Караклыкны ташлыйм дидем. Валлахи ташлыйм. Әйткән сүземдә торачакмын. Мин укымышлы кеше, кая булса да эшләрмен. Менә ул әйтә, Себергә үз иркең белән барырга кирәк ди. Әйдә шунда китәбез. Минем үземне бу тормышым җирәндерми дип уйлыйсыңмы әллә? Мин бит беләм, күреп торам. Мин әле башкалар миннән күбрәк урлап та кадер-хөрмәттә яшиләр дип үз-үземне юатырга тырышам. Ләкин ул миңа ярдәм итми. Бу дөрес фикер түгел. Син мине тәүбә итә икән бу дип уйлама. Вөҗдан дигән нәрсәгә ышанмыйм мин. Мин бары шунысын башкача яши башларга кирәк икәнлеген тоям. Яхшырак яшәргә кирәк. Үзеңне үзең хөрмәтли алырлык итеп яшәргә кирәк. Дөрес, акыллым. Алла ярдәм бирсен үзеңә. Хак сүз. Кеше үзен үзе хөрмәт итәргә тиеш. Хөрмәт итәргә. Мин бит бәләкәй чактан бирле үк карак. Мине барысы да һәрвакыт карак малае, карак Васька, карак малай Васька дип йөрттеләр. Әһә, мин әйтәм, сез шулаймы әле? Мәгез алайса, менә мин карак. Аңла син. Бәлки мин ачудан карак булганмындыр. Бәлки мин үземне башка исем белән атарга берәүнең дә беркайчан да башына килмәгәнлектән карак булганмындыр. Менә син миңа яңа исем бир, Наташа. Я. Мин нигәдер берәүгә дә ышанмыйм шул хәзер. Әллә нигә күңелем борчылып тора. Нидер сизгән кебек йөрәгем кысыла. Бу сөйләшүне юкка бүген башладың син, Василий. Менә кайчан башларга? Бу хакта беренче генә сүз башлавым түгел бит инде. Нигә дип мин сиңа ярыйм соң? Дөресен генә әйткәндә, мин бит сине яратып та бетермим. Кайвакытта син миңа ошыйсың да кебек. Ә кайвакытта күрәсем дә килми үзеңне. Димәк, яратмыйм ахры мин сине. Әгәр яратсаң, сөйгәнеңнең бер генә кимчелеге дә күренми ул. Ә менә мин күрәм. Яратырсың әле, борчылма. Мин сине үземә ияләштерермен. Син бар ризалык кына бир. Мин бит сине елдан артык күзәтеп киләм. Күрәм, син әдәпле кыз. Әйбәт кеше, ышанычлы кеше. Мин сине ошаттым, яраттым. Алай, үзең мине яраткансың. Үзең минем апамны. Синең апаң. Синең апаң мин уйлаган кеше булып чыкмады ул. Әгәр дә ул акча кылы булмаса, мин аның өчен барысын да эшләгән булыр идем. Тик ул бөтенләй белән минеке генә булган булса. Ләкин юк, аңа башка нәрсә, акча, ирек кирәк. Ә ирек исә уйнашлык итәр өчен кирәк. Ул миңа ярдәм итә алмый. Ә син бит, Наташа, менә бит син нинди. Яшь чыршы кебек. Син чәнелсең дә, сиңа тотынып калырга була. Мин дә бер сүз әйтим әле. Чык син аңа, акыллым. Чык. Начар егет түгел ул. Тик син аңа яхшы егет икәнлеген ешрак исенә генә төшереп тор. Аннан уйлап кара әле. Аннан башка кая бара аласың син? Барыр җир юк. Бу турыда уйладым инде, беләм. Тик мин хәзер берәүгә ышанмыйм шул. Барып сыеныр җир юк. Тик бер генә юл синең алда. Ләкин ул юлга мин сине якын да җибәрмәм. Анда җибәргәнче үзеңне үтереп ташлавым артыграк булыр. Менә, әле хатыны булып җитмәгән. Инде үтермәкче дә була. Наташ, син нәрсә? Куй инде ташла. Нәрсә син? Ә? Ләкин шуны бел, Василий. Менә Ходай каршында әйткән кебек әйтәм. Әгәр дә миңа кул күтәрсәң, яки башкача күңелемне рәнҗетсәң, мин үз-үземне аяп тормам. Я асылынып үләм, я булмаса менә үзеңне. Әгәр дә сиңа сугарга дип кизәнсәм, кулым шунда ук корып төшсен. Зарар юк, акыллым. Ул сиңа караганда, син аңа күбрәк кирәк. Менә ярәштеләр дә. Бәхетле тату тормыш. Күрделәр бит инде. Эх, Василий. Ни куркасың, курыкма. Хәзер сиңа тияргә берәү дә кул. Курыкма, Наталья. Ул сине кыйнамас. Кыйнау да, ярату да аның хәленнән килми. Наташка, син нишләп торасың монда, әрәм тамак? Гайбәт чәчәсеңме? Туганнарыңнан зарланасыңмы? Самавыр куелмаган, өстәл җыештырылмаган. Канатларыңны җәймә, яме! Ул сезгә моннан соң хезмәтче түгел. Наташ, килә. Бер кая да бармыйсың, бер нәрсә дә эшләмисең, аңладыңмы? Син боерык бирмә. Иртә әле. Җитәр сезгә. Кешене күп мыскыл иттегез. Хәзер ул минеке. Кайчан сатып алдың, а? Ә? Күпме түләдең? Василий, кит моннан. Кит. Карагыз аны, еларга туры килмәсен үзегезгә. Ай, куркытты. Ай, куркам. Василий дим, кит моннан. Күрмисеңме? Юри котырта, юри ярсыта. Василий. Ялганлыйсың. Син теләгән эш барып чыкмас. Мин теләмәгән эш тә барып чыкмас, Вася. Карарбыз. Туеңны күрсәтермен ә мин сиңа. Нәрсә, картлач? Бер нәрсә дә юк, картлач. Китәсең икән дип ишеттем. Вакыт инде. Ә кая? Күз кая төшсә шунда. Сукбайлыкка димәк. Бер урында гына төпләнеп яшәү кыен нәрсә күрәмсең үзеңә. Бер урында ятса таш та мүкләнә диләр бит. Таш, таш инде ул. Ә кеше бер урында гына яшәргә тиеш. Һәрбер кешенең билгеле бер үз урыны булырга тиеш. Җир йөзендә киләп сарып йөрергә ярамый. Ә берәүгә һәр җирдә дә үз урыны табылса? Димәк, ул сукбай, файдасыз кеше. Кеше хезмәт итәргә, файда китерергә тиеш. Шулаймыни? Әйе. Ә башкача ничек? Ә кем соң ул мосафир? Ә? Ул башкаларга һич кенә дә охшамаган бер сәер гаҗәп зат. Ул гадел тормыш белән яшәргә, кешеләр күзенә чалынмый гына, урманнарда, тын караңгы почмакларда гына яшәргә тиеш. Ул берәүгә дә комачауламаска, берәүгә дә бәйләнмәскә, әйе, синең, минем һәм башкаларның гөнаһларны ярлыкауны сорап, дога кылып торырга тиеш. Мосафир! Соң син нинди мосафир инде? Паспортың юк. Яхшы кешенең паспорты бар. Бөтен яхшы кешеләрнең паспорты бар. Ә синеке юк. Бар кешеләр, бар адәмнәр. Син акыл сатма, табышмак әйтеп торма. Кешеләр, адәмнәр. Ә нәрсә соң ул? Моның нәрсәсе табышмак булсын инде? Мин чәчәр өчен начар җирдә була, уңдырышлы җирдә була. Соңгысына ни чәчсәң дә шаулап үсә димәкчеем шул гына. Я, монысы ни өчен әйттең инде? Менә мисал өчен син алыйк. Әгәр дә Аллаһы Тәгалә үзе сиңа Михайло, кеше бул дип әйтсә дә, моннан бер мәгънә дә чыкмас иде. Син ничек бар, шулай булып калырсың да. Эй, син! Беләсеңме? Минем хатынның абыйсы полицейский бит. Әгәр дә мин... Михаил Иванович, әйдә чәй эчәргә. Эй, син! Бүгеннән үк фатирда эзең дә булмасын. Ай, Аллаһ, моннан карт телең бик озын синең. Кем белә, бәлки син берәр качкындыр. Бүген үк. Моннан табаныңны ялтыраткан бул. Юкса кара. Нәрсә, абыеңны чакырырсыңмы? Чакырсың, качкын тоттым диген. Бәлки абыеңа бер бүләк бирерләр, өч тиенлек. Нәрсә саталар монда? Өч тиенгә нәрсә бирәләр? Мине сатабыз дип янап маташалар. Караны картлач, болар бер тиенгә дә сатарлар. Эй, син! Мич астындагы бичура! Акайма! Әйдә, дөньяда никадәр шикле кешеләр һәм төрле жуликлар бар, әйдә. Ашларыгыз тәмле булсын. Телеңне тый, чебен гөмбәсе. Кат әйттең. Бар инде! Бүген төнне мин моннан китәм. Шулай яхшырак булыр. Вакытында китә белергә дә кирәк. Дөрес әйтәсең. Ә мин аны гына беләм. Бәлки мин вакытында китә белүем аркасында заманында каторгадан да котылганмындыр. Ничек? Шулай. Эш менә ничек булды. Минем хатын бер мастер белән чуала башлады. Мастеры булган кеше иде. Ул төрле буяулар ярдәмендә эт тиресен енот мехына, мәченекен күңгерәнекенә һәм башка шундый төрле мехларга әйләндерә торган иде. Менә хатын шуның белән чуала башлады бит. Тора-бара болар бер-берсенә шул кадәр якынайдылар ки, мин фәкыйрегезне агулап, я булмаса башка шундый бер юл белән теге дөньяга озатырга күп сорап тормас дәрәҗәгә килделәр болар. Мин хатынны кыйнап карадым. Ахырда мастер үземне тотып кыйнады. Сугыш чукмар иде ул. Берсендә яртылы сакалымны йолкып алды, аннан бер кабыргамны сындырды. Шуннан мин дә кызып киттем. Хатынны тончыктырырга дигән карарга килдем. Бу турыда бик озак уйлап йөрдем. Ләкин ахырда вакытында акылыма килеп китеп бардым. Дөрес иткәнсең. Этләрдән енот ясап тик ятсыннар шунда үзләре. Ләкин мастерский хатын исемендә иде. Нәтиҗәдә менә мин бер тиенсез буш кул белән калдым. Эй, аннары ул мин мастерскойны мин барыбер эчеп бетергән булыр идем. Ничек? Шулай. Бер эчә башласам тиз генә туктый алмыйм бит мин. Туктый алмыйсың? Бөтен нәрсәмне эчеп бетерәм, бер тирем генә кала. Аннан ялкау да бит мин. Эш дигәнне бик үк өнә бетермим. Безнекеләр кайтып килә. Шулар, шулар тавышы. Бабай! Бабай! Әйтәм үзенә! Син үзең ялган сөйлисең дигән бабай. Бабай, мин анда барам, мин барам. Бабай, мин бит бүген эшләдем. Эшләдем, менә урам себердем, урам себердем, бабай. Ә үзем аек, менә, менә ул. Ничек булды ул? Менә ул, менә, менә 15 тиенлек бабакай, менә. Эшләдем мин, бабай. Мәгънәсезлек бит бу! Син аны юлдан яздырасың, кара әле. Алланың кошка тәкәсе. Я, әйдә, инде миңа да әйт. Алда мине ниләр көтә? Барысы да бетмәгән әле, бабай. Беләсеңме соң син? Дөньяда бит ул миннән дә акыллырак шулерлар бар. Менә, кара, ялт ничек ялтыратып чистарттылар, күрдеңме? Кызык кеше син, Константин. Сөйкемле кеше. Кая бурычыңны бир әйдә. Юк инде. Бурычыңны бир дип ала беләсең. Бирә белмисең. Наташа тавышымы син? Кара әле. Василийны чакырырга кирәк. Кара әле, егетләр. Василийны. Бу вакытта бик еш килә башладылар үзен. Әйдә, киттек курташ. Шаһит булырсың, әйдә. Мин нинди шаһит инде. Әйдә, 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 Наташа. Әй, нәрсә булды? Менә нәрсә булды? Үтермешен камилар иде, каян белә? Иртә туса. Бара, бара. Әйләнмәле дип китә. Гаделлек белән яшә. Мин нинди шаһит инде. Вася, карт бит бүген эш, тончыккан. Карай чакыр, больницага илтергә кирәк, бар. Акчасын түләрмен, булды. Әйтәм, картны кемдер үтергән ди. Эй, башсыз әйттем мин сиңа, бәйләнмә. Бәйләнмә шулар белән, Вася. Башсыз нәрсә. Әле, тотыгыз, тот. Булган. Карт. Я, күңелең булдымы инде? Ә бәлки сине дә. Сугыш! Вася! Курыкма, Вася! Сугышкан чакта үтерүчеп кенә ул. Ул артык кыйммәт тормый. Соң мин дә картка бер икене манчыдам. Күп кирәк бел инде аңа. Васька мине шаһит итеп чакыр. Миңа акланып маташу кирәк түгел. Миңа Василийсын төп башына утыртырга кирәк. Шулай итәчәк мине. Вася, тынычлан, Вася. Ул менә үзе теләде. Ирен үтергә. Ирен үтертергә ул мине үзе котыртты. Үзе котыртты. Вася! Вася! Шулаймы, Тынычлан, Вася! Ай, мәрхәмәтле кешеләр! Алар икесе бер яклы! Апам белән Васька икесе бер яклы! Алар барысын да алдан күреп эш иткәннәр! Шулаймы, Василий? Син миңа бая барысын да апам ишетеп торсын өчен юри сөйләдеңме? Әй, кешеләр! Ул аның сөяркәсе! Сез аның шулай икәнен үзегез дә беләсез! Ул үзе ирен үтерергә котырткан! Ир аларга комачаулый иде! Мин дә комачауладым! Менә шуңа күрә алар мине имгәтеп ташладылар! Ялган! Ялган сөйлим, Васька! Васька үтерде! Вася, бир! Болар синең башыңа җитәчәк! Каһәр төшсен! Сез икегез дә! Син нәрсә мине дә аның белән бер яклы дип уйлыйсың әллә? Соң валлаһи, Наташа, син әзрәк уйлап сөйлә. Алар икесе бергә үтерде! Полиция! Тыңла! Апам үзенең сөяркәсен өйрәтеп, котыртып, менә ул кабахәт! Тотыгыз аларны! Хөкем итегез! Мине дә төрмәгә илтегез! Аллаһ хакы өчен! Мине дә төрмәгә илтегез! Мине дә төрмәгә илтегез! Әй, ул шушы мәхшәр вакытында юкка чыкты да инде. Полиция күзеннән суга төшкән таш сыман юк булды. Гөнаһлы бәндәләр, чиста күңелле кешеләр күзеннән гел шулай юк була ул. Әйбәт. Әйбәт карт иде ул. Ә сез, сез бит кеше түгел. Сез күгәргән калай кисәкләре. Дөрес. Нәрсә? Карт әйбәт иде ди. Аның күңелендә законы бар иде. Ә күңелендә законы булган кеше, ул әйбәт кеше. Ә инде законын югалткан кеше ул беткән кеше. Син, син нинди законнар турында сөйлисең ул, князь? Шундый, төрлесе. Нинди икәнен үзең беләсең. Шуннан! Кешене рәнҗетмә. Менә ул закон. Коръәндә кешенең законы Коръән булырга тиеш диелгән. Кешенең, кешенең җаны Коръән булырга тиеш. Ә князь дөрес әйтә, закон буенча яшәргә кирәк. Яшәсен! Әйе, әйе, яшәп кара! Мөхәммәд пәйгамбәр Коръәнне бирде. Һәм менә сезгә закон. Менә монда язылганча эшлә диде. Соңыннан, соңыннан шундый вакыты килер. Коръән генә җитми башлар. Аннан инде замана үзенең икенче законнарын тудырыр. Һәр чорның үз законы аның. Нигә? Ни өчен дип мин монда сезнең белән яшим соң әле? Китәм. Кая булса да лагам мин моннан. Җир читенә булса да китәм. Кошмакларсыз гынамы, леди? Әйе. Ялан тәпи китәм. Дүрт аяклап үрмәләрмен. Дүрт аяклап! Менә бу, менә бу кызык күренеш булыр иде, леди. Әйе. Үрмәләрмен дә. Тик синең котсыз чыраеңны гына башка күрергә. Бөтен кешеләр туйдырды. Китәсе булсаң, актерны да үзең белән ал. Ул да шунда барырга җыена. Аңа дөнья читеннән нибары 2 генә чакрым ераклыкта урнашкан Арганоннар дәвалый торган җир барлыгы мәгълүм булган. Организмнар өчен диген. Туган. Әйе, әйе. Алкоголь белән агуланган Арганоннар өчен. Әйе. Менә күрәсез. Ул барыбер китәчәк. Кем? Кем? Кем соң? Мерси! Ничек әле теге Алика яучысы, ничек әле теге драмалар, трагедияләрнең музасы, ничек әле кем әле ул, ә? Муза. Муза, Муза. Лакеза, Гера, Афродита, Антропа. Һәй, шайтан белсен үзләре. Барысына да теге картлаш кына котырткан, аңлыйсыңмы, барон? Картлаш ахмак ул. Томаналар. Кыргыйлар. Мельпомена. О, точно. Мельпомена. Менә күрерсез. Барыбер ул китәчәк. Ул үзенә юл табар. Юк. Кайда юк? Берни дә юкмы, әфәндем? Берни дә юк. Ошбу чокыр миңа кабер булыр. Көчсез, зәгыйфь хәлдә үлеп барам. Ни өчен? Ни өчен яшисез сез? Ни өчен? Эй, син! Дахи җәүһәр бөтекле какырма! Акырам! Кычкыр! Тыңласыннар. Әмма ни мәгънәсе? Вәди. Алдар үзләрен баран. Кычкырсыннар әйдә, чәнчелеп китсеннәр. Мәгънә бар монда. Карт әйтмешли, комачаулама кешегә. Әнә шул карт чүпрәгенә безнең түбәдәшләрне әчетеп кабартты. Аларны каядыр барырга ымсындырды. Ә үзе юлны өйрәтмәде. Әйттем бит, карт шарлатан ул. Ялган! Үзең син шарлатан. Яп авызыңны! Теге картны әйтәм әле. Дөреслекне яратмый торган иде. Дөреслеккә бик нык каршы чыкты. Шулай кирәк тә ул. Каян килеп монда дөреслек булсын ди. Аңардан башка да суы чыгар хәле юк. Әнә, әнә кенәз. Эштә кулын изетергән. Хәзер аны менә кисәп ташларга туры киләчәк. Менә сиңа дөреслек. Җитте! Сез барыгыз да хайваннар! Кортлашка тел тидермәскә күсәкләр! Барон, син барысыннан да начар кеше. Син бер нәрсә дә белмисең. Сен дә ялган сөйлисең. Корт шарлатан түгел. Ә нәрсә соң ул дөреслек? Кеше! Менә нәрсә ул дөреслек. Ә ул аны яхшы аңлый иде. Ә сез? Сез юк. Чөнки сез менә кирпеч кебек, менә тупас. Әйе. Мин картлашны бик яхшы аңлыйм. Ул алдый иде. Ләкин бит ул аны сезгә яхшы булсын өчен шулай эшли иде, шайтан алгырлары. Якын кешеләрен кызганудан ялган сөйләүче кешеләр бик күп. Мин моны беләм. Укыганым бар. Алар матур итеп, илһамланып һәм дәртләнеп ялганлыйлар. Бар юату ялганы, бар килештерү ялганы. Ялган ул эшченең кулын изгән авырлыкны аклый, ачтан үлүчеләрне гаепли. Мин ялганның нәрсә икәнен бик яхшы беләм. Кемнең җаны зәгыйфь һәм кем дә кем башкалар сугы белән тыгылып яши, алар өчен әлбәттә ялган кирәк нәрсә. Чөнки ялган ул берәүләргә таяныр, ә икенче берәүләргә ышыкланыр өчен кирәк. Ә кем үз-үзенә хуҗа һәм башкалар өлешенә кул сузмый, соң андый кешегә нәрсәгә ул ялган? Ялган ул коллар һәм хуҗалар дине. Ә дөреслек ирекле кешенең Алласы. Менә, менә шәп әйтте. Менә мин бу фикер белән килешәм. Карт үзлегеннән чыгып яши ул. Бар нәрсәгә дә үз күзләре белән карый. Бервакыт мин анардан, бабай, әйт әле, кешеләр ни өчен яши дип сорадым. Барысы да яхшылык өчен яши инде ул, акыллым. Шуңа күрә бар кешегә дә хөрмәт белән карый белергә кирәк. Чөнки аның кем икәнлеге, ни өчен туганлыгы, нәрсә эшли алачагы турында беребезгә дә мәгълүм түгел бит. Ә бәлки ул безнең бәхетебез, безгә зур файда китерер өчен тугандыр бу дөньяга. Бигрәк тә балаларны хөрмәт итәргә кирәк. Балаларны, аларга бит иркенлек кирәк. Балаларга яшәргә комачауламагыз. Хөрмәт итегез үзләрен, диде. Бу безнең фамилияне хәтерләтә. Екатерина вакытындагы иске фамилия. Сугышчан дворяннар. Франциядән килгән кешеләр. Хезмәт иткәннәр. Һаман да, һаман да биеклеккә күтәрелгәннәр. Минем бабам Густав де Биль Николай Первый заманында зур урын биләгән. Андагы байлык, андагы байлык! Меңләгән хезмәтчеләр, атлар, аш пешерүчеләр. Ялган! Боларның берсе дә булмаган. Нәрсә? Юк, юк, нәрсә дидең? Берсе дә булмаган. Бер йорты Мәскәүдә, берсе, берсе Петербургта, кареталар, ә? Кареталар, герблы кареталар. Берсе дә булмаган. Дәшмә! Минем бабайның унлап кына лакее булган. Булмаган. Үтерә! Кареталары булмаган. Ташлама минем бабам! Бабаң да булмаган. Бер нәрсәң дә булмаган. Сатин! Сатин! Сатин әйтәле шул себеркегә! Сатин, син дә миңа ышанмыйсыңмы? Син дә ышанмыйсыңмы? Бар иде шайтан алгыры, бар иде! Бар иде! Йөр инде, бара. Йөр инде, бара. Бар иде! Үкерәсеңме? Үкер! Кешегә ышанмасалар, аның нинди хәлгә төшкәнен аңладыңмы инде? Мин сугыш булыр дип уйлаган идем. Җүләрләр, бу биктән аша. Мин үземне мыскыл итүгә ирек бирмәм. Минем бит дәлилләрем бар. Минем бит паспортым бар. Тәтәбат син аларына. Бабаңның кареталары хакында да да. Үткән заман каретасына утырып, бер кая да бара алмассың. Ә шулай да, ни хакы бар соң аның? Әйтегезче, ни хакым бар минем, ә? Күрәсең бар. Менә күр әле. Менә аның кай җире синекеннән ким. Элек бабасы белән каретасы түгел, хәтта үзенең әтисе белән әнисе булмаса да. Шайтан алгыры, син акыллы, фикерләр йөртә беләсең, ә миндә улай бер юк. Булдыр. Һа, бик файдалы нәрсә. Нәрсә? Син больницага баргалайсың бу? Нәрсәгә? Наташа янына. Исенә төшкән берәүнең. Э, Ул аннан күптән чыкты бит инде. ничек? Шулай чыкты да юк булды. Бер кайда да юк. Димәк, бөтенләй чыккан. Кызык. Беренче булып кайсы кайсының башын ашар икән? Василиса Васьканыкынмы, Васька Василисаныкынмы? А? Юк. Василиса котылу җаен таба. Менә Васьканы каторга сөрерләр. Я, сугышкан чакта үтергән өчен төрмә генә. Шулаймыни? Кызганыч. Каторга җибәрсәләр, яхшырак булыр иде. Кара әле, сезнең барыгызны да шунда лактырырга иде. Чүп шикелле себереп, барыгызны да шунда бер чокырга түгәргә иде сезнең. Син нәрсә? Кычкыра башладың мәллә? Тупаслыгын өчен һәр колак төбеңә берне менеп төшәрмен. Сугып кына кара. Карармын да шул. Комачаулама кешегә. Менә әле. Теге карт тәки минем баштан чыкмый бит, ә. Кешене рәнҗетмә. Әгәр дә менә мине кайчан да булса бар гомеремә җитәрлек итеп рәнҗеткән булсалар, ул чагында нишләргә? Гафу итәргәме? Бер кайчан да, бер кемне дә. Менә син! Менә син бит миңа тиң түгел! Җирәнгеч кеше бит син! Мескен! Син үзең алма эчендәге корт шикелле минем хисапка яшисең бит. Алма, алма эчендәге корт. Авызыгызны ярасыз, ә? Авызыгызны ярасыз! Ялган! Ялган! Көлке, көлке түгел бит сезгә! Кулымнан килсә, кулымнан килсә, мин аларны, мин аларны, менә шулай итеп. Нигә инде табак табып батырганы? Сатиле, Сатил, рөхсәт итегез, мин аны хәзер акылга утыртачакмын. Мин аны хәзер. Анан! Син кемне куркытмакчы буласың ул, ә? Әйе. Сиңа әйт ичмасам, эш нидә? Бүреләр сез. Ач бүреләр. Кадалып китсәгез ярар иде. Урыс хатыннары шундый усал инде ул. Кирәгеннән артык кыю. Ә татар хатын-кызлары андый түгел. Алар законны белә. Муен тамырына утыртырга кирәк үзен. Мә, эш әйдә. Рәхмәт. Болай да йокларга вакыт җитә. Безгә ияләшеп киләсеңме инде? Зарары юк. Кая да кеше бит. Беренче карашка гына күрмисең. Ә карагач күрәсең, беләсең, кайда да кешеләр. Шул, шул, җәйдә. Сатил, Сатил килә монда, кил әле. Кара итеңне. Комачаулама! Әйбәт егет ул. Мару, мин бүген бик тә әйбәт әле. Ни өчен шулай шайтан белсен? Син, син исерек вакытта әйбәт тә, юмарт та. Исерек чакта миңа бар нәрсә дә ошый ул, туган. Ул намаз укыймы? Бик әйбәт. Кешенең аны ышанырга да, ышанмаска да хакы бар. Кеше ирекле. Барысы өчен дә ул үзе түли. Ярату, яратмау, акыл, мәхәббәт, барысы өчен дә үзе түли. Әнә шуңа да инде ул ирекле кеше. Бара. Ә нәрсә ул дөреслек? Нәрсә? Кеше! Менә нәрсә ул дөреслек. Ә нәрсә ул кеше? Нәрсә? Ул бит син дә, мин дә, алар да түгел. Юк. Ул син, мин, алар, Наполеон, Мөхәммәд! Хәсән, укы, Хәсән, укы. Болар барысы бергә булганда. Кеше? Барон, бу бит искиткеч. Бөтен башланулар, төгәлләнүләр шунда. Һәммәсе дә кешедә. Бары кеше генә бар. Ә калганы барысы да аның акыл белән кул хезмәте җимеше. Кеше. Бу бит искиткеч. Бу бит горур яңгырай. Кеше! Хәсән! Укы, Хәсән, укы. Марон, Комачаулама кешегә. Кешегә бит аңа комачауларга. Аны кимсетергә түгел, юк. Хөрмәт итәргә кирәк. Әйдә, кеше өчен берәрне тотып куябыз, әйдә. Үзеңне кеше итеп тоялу, яхшы нәрсә ул, туган. Мин шуллер, карак, кеше үтерүче. Мин урамнан узганда, кешеләр миңа жуликка караган кебек карыйлар, читкә тайпыналар. Һәм артыннан, адәм актыгы, хәшәрәт, эшлә дип кычкыралар. Эшләргә? Нәрсә өчен? Тагыныр өченме? Мин бит үз бүксәләрен кирәгеннән артык кайгыртып караучыларга һәрвакыт җирәнеп карадым. Эш бит анда түгел, баро. Эш бит анда түгел. Кеше бит аннан югарырак. Кеше бүксә тутырудан өстенрәк ул, туган. Буны әз кенә әйтәм. Кая китеп улакты икән, барып эзләп кайтыйм. Барып эзләп кайтыйм. Әсән! Уга, Әсән. Князь. Татарин. Минем өчен дога кыл. Үзең кыл. Актер. Кеше. Киттем. Эй, Сикамбыр, кая киттең? Беләсеңме син син? Дөя ул ишәк сымаграк бер хайван. Кит юлыннан. Колаклары югары кешеләр белән ишетә ул, понимаешь? Кит юлыннан. Дөя турында. Эй! Ул җигеп йөри торган хайван. Колаклары юк. Әйдәгез! Ул Каракчы. Кит юлыннан. Борын тишеге белән ишетә. Борын тишеге белән ишетә ул. Мин бит сине бөтен трактир кабаклары буйлап эзләп йөрдем. Алар ап кулын буш түгел, ал. Ә син моны башта өстәлгә куй, аннары кулың бушар бар. Карале! Абрам, күрдеңме? Башлы кеше кулны бушатты, мин өстәлгә куйдым. Менә. Жуликлар алар башлы булалар. Аларга шунсыз ярамый. Аңладыңмы? Улым, акыллы кеше ахмак булса да яхшы. Ә начар кеше һичшиксез акыллы булырга тиеш. Аңладыңмы? Ә менә дөя мәсьәләсенә килгәндә син бер нәрсә дә белмисең. Итәне син үзең дөя. Эй! Кем бар анда? Чыгыгыз әйдә. Эй! Бар булганыңны кайчан эчеп бетерәсең инде, карашка. Бетә инде, бетә. Бу юлы капиталны бик аз туплаганмын. Эй, актер! Кая минем дустым? Актер, кая син? Ул чыгып китте, юк! Ә син күркә ахына. Әйе, тор әйдә. Төш! Биләлә, Абрам, биләлә, биләлә. Мә. Эш. Тот! Эш! Күңелеңне күтәр әйдә. Эй! Эй, дуслар! Әгәр мин бер бай кеше булсам, мин сезгә бушка ашатып эчертә торган трактир салдырыр идем, әйе. Музыкантлары, җырчы хурлары белән. Эй, син! Хәерче кеше, кил, кил. Кер әйдә, утыр, аша, эч дияр идем мин. Әйе. Ул вакытта, дустым, мин сиңа капиталымның яртысын бөтенләйгә бирер идем. Белдеңме син? Ә менә син барысын да хәзер бир миңа. Барысын да. Барысын да. Хәзер үк. Хәзер үк. Ал. Мә ал. Ал мә. Менә. Менә сиңа. Менә сиңа. 5 тиен. Менә 2 тиен. Ал. Ал барысын да ал. Барысын да ал. Ярый. Барысын да сиңа. Карт уйнармын мин аларга. Әйдә. Әле тукта, акча Әйдә, бит җырлыйбыз, саклап әйдә. бирелде. Evet, hele. Бир әле монда, бир әле монда, бир әле. Hele, Бир әле. Ey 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 ey. Bizga shohidlar kerakmi? Iya. Ey, kim do'stim? Düzü. Tatarinmi sen? Tatarinmi? Evet. Tatarin! Hasan! Әйдә, әйдә тор. Арак эчәбез. Hasan! Ара җырлыйбыз. Әйдә. Тор әйдә. Җырлыйбыз Hasan. Төн бит инде йокларга вакыт. Җырны көндез җырлыйлар аны. Зарар юк кенә, кил әле монда. Ничек зарар юк, тавыш булыр. Җыр җырлаганда тавыш була ул. Зарар юк әйдә. Кыл әле. Ни хәлләрең бар? Кулың ни хәл? Кисмәделәрме әле? Нигә? Көтәбез әле, бәлки әле кисәргә дә туры килмәс. Кул бит ул тимердән ясалмаган. Дөрес. Кисүе озак эш түгел аны. Дөрес, туган, дөрес. Безнең агай-эне кулы һәм менә җилкәсе белән бәһаләнә. Әгәр дә кешенең кулы юк икән, димәк ул үзе дә юк. Әйе, хәзер сиңа бер генә юл кала. Арак эчәргә. Әйдә. Киләсән. Тор әйдә. Тор әйдә. Эчәбез. Аннары төне буе җырлыйбыз. Давай. Сөекле күршекәйләре. Эй, давай. Тыштасың, тышта. Үзе салкын, үзе пычрак. Әйе. Квасля кайткан. Минем сөекле. Мондамы? Авраам! Син, син шулай. Мен! Ай! Nasıl? Килеш, ал. Тагы минем кофтаны кидең, ә? Пычрак бит салкын. Әллә салганда инде. Соң, менә бу бу туган көн уяны бу бу. Килә, брат. Азырма, бирәм мин сиңа. Поп, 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 поп. Чак! Квасня. Килеш, чыгара мине. Hey! Нигә шулай әле син аның белән? Башкача булмый, дускай. Сез бит ирләр беләсеңме, авыр холыклы кеше. Ә ирләрнең кулы менә менә шушылай тотарга кирәк. Хөрри кеше булгач, берәр файдасы тимәсме дип, үзем белән торырга алган идем. Әнә ул эчә башлаган. Миңа андый кеше кирәк түгел. Начар ярдәмче сайлагансың син үзеңә. Ә яхшысын кая табыйсың? Кая Кит әле. Кит әле. Менә син бик яхшы да бит. Миңа өйләнмә син. Өйләнгән очракта да бер атнадан соң башымны, аягымны, бөтен эчәкләремә кадәр картада аттырып бетерер. Дөрес әйтәсең, хуҗабикә. Оттырып бетерер. Әйдә, өстәлне утырабыз. Шәбез! Шәбез дә җырлыйбыз. Әйдә, татарин. Әйдә, әйдә, мин сиңа барыбер йокларга ирек бирмим. Әйдә, шәбез дә аннары көне буе җырлыйбыз, утар. Әйдә, килеш, төш. Абра, тор инде. Шайтан да инде син бу. Әйдә сал аракы. Җырлый-җырлый эчәрбез, әҗәл җитсә үләрбез. Китәр. Дусларым, менә мин эчтем. Һәм минем күңелем күтәренке. Яратам бит мин сезне. Яратам. Әйдә шуның өчен. Әйдә. Фатин, әйдә. Әйдә. Минем яраткан җырны җырлыйбыз. Кояш бер чыга, бер бата. Төнем һаман караңгы, көннәр, төннәр һәрчак сата. Эй, тәрәзә төбен саклый, Өнсез минем богауларым. Сез бит тимер сакчылар, көч юк шул сезне өзәргә. Эй, куллар инде талдылар, теләсә Эй, сез! Анда! Анда! Нәрсә анда? Анда актер асылынган! Тукта. Эх, дурак! Нинди җырны бозды бит!